Hürmetli Anna Fatiga. Премьер-министр Рафис Кашапов җитәкчелегендәге сөргендәге бәйсез Татарстан хөкүмәте исеменнән Мәскәү басып алучылар тарафыннан 500 ел чамасы коллыкта булган татар халкы вәкилләре буларак империячыл Рәсәйгә кагылышлы ачык фикердә булып, артка чигенмичә, туры юлда булуыгыз өчен һәм Рәсәй тарафыннан кол ителгән халыкларга безнең Мәскәүдән чын бәйсезлек алу омтылышында безгә булышуыгыз өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәсәй империясе Украинага киң колачлы һөҗүменең беренче көннәреннән алып, Рәсәйнең кол ителгән халыкларның төрле милли һәм иҗтимагый сәяси оешмалары Рәсәйнең тагын бер имперчыл сугышы белән тулысынча ризасызлык белдереп, уртак дошманга киң көрәш юлында бердәм хәрәкәт итә башладылар. Безнең берләшүгә сәбәпче булып, Рәсәйнең Украина халкына каршы җинаять агрессиясе булды. Рәсәйнең Украинага каршы тулы һөҗүменең беренче көннәрендә Рәсәйдән соң Ирекле халыклар форумы оешмасы барлыкка килде. Бу Мәскәүнең куллыгында булган халык вәкилләре һәм халыкара сәясәтчеләр, аналитиклар һәм экспертлар арасында фикер алышу өчен беренче мәйданчык иде. Сез, Анна Фатига, империяга каршы Милли фронтның бу инициативасын хупладыгыз һәм форумны Польшадан һәм Европа парламенты стеналары кысаларында Брюссельдә оештырырга ярдәм иттегез. Шулай ук сез, хөрмәтле Анна Фатига, аерым милли хәрәкәтләр конгрессларында һәм конференцияләрендә актив катнашасыз. Безнең өчен бу бик күңелле күренеш. Күптән түгел Польша үзе дә СССР тарафыннан оккупациядә булган ил. Ә поляклардан совет кешесен ясарга теләгән иделәр. Хөрмәтле Анна Фатига, сез Рәсәй кол халыклары вәкилләре белән теләктәш булып, безнең белән бергә булуыгызга бик шатбыз. Чөнки сез Рәсәй оккупациясе астында булуның нәрсә икәнен һәм шулай ук үзегезнең бәйсез демократик Польша илендә ирекле халык булып яшәүнең дәрәҗәсен бик яхшы аңлыйсыз. Рәхмәт сезгә, Анна Фатига.